Ага, шушы фамилияларның танытыр өчен бит инде без эшләгән, эш башкарган. Дөресен әйткәндә, без язылыштык та, мин үземнең фамилиямны калдырдым. Мин үземне калдырдым. Күрә инде фамилиялар без үзебезнекеләр калды. Ничисен инде. Шулай хәзер шушы яшькә җитеп, дөресен әйткәндә, фамилияны үзгәртеп, күпме документлар үзгәртергә кирәк. Калган гомерне шулай яшәрбез инде дип. Аллага шөкер. Әйе, Аллага шөкер. Үзгәртеп кенә бер нәрсә үзгәртеп булмый бит инде. Матур итеп, әле язылышында шуның белән эш бетте түгел, яшәп күрсәтергә кирәк. Аны бар безнең хәбәр күзәтеп торачаклар инде хәзергә. Шулай авыз җырып йөрерләр икән булар. Мамада шулай бетеп булмый әле. Финалист ул адым ясар өчен бик уйлап килгән. Миңа бит инде ул сюрприз булды күбрәк.